Бер көнне апамның улы медаль алып кайтты. Мәктәптә йөзү буенча ярышта 2нче урынны алган икән. Күрсәгезче әнисенең никадәр шатланганын. Әнә, минем улым җиңүче булган, дип кергәненә дә, чыкканына да сөйли ул, горурланып. Кемнең малае иң җитезе? Айгөл апаңныкы. Мактау сүзләрен ишеткәч, туганымның кәефе тагын күтәрелеп китте. Без дә ихлас шатландык, малайның аркасыннан шапылдатып сөеп талдык. Улының мондый уңышына әнисе юмартланып китте. Шул ук көнне кибеткә барып, малайга спорт киеме сатып алдылар. Берничә көн үткәч, туганымның ничек җиңүе турында үзем сораштым. Мәктәптәге ярышта 3 кеше ярышырга булды, дип башлады ул сүзен. Тик ярыш алдыннан гына берсе тайып егылып, аягын имгәтте. Йөзгәндә теге малай финишка миннән күпкә алдарак килеп җитте. Аңа беренче, ә миңа 2нче урынны бирделәр.